Картиналардан репродукция, дөнья картасы һәм буй үлчи торган җайланма. Буларны Нурлатның һәр күп катлы йортында да очратам диме. Пушкин урамы 45-нче йортта чисталыкка, матурлыкка һәм гөлләргә битараф булмаган кешеләр яши. Лидия Викторовна шул энтузиастларның берсе. Когда прошел капитальный ремонт здания, Капиталь ремонт үткәрелгәч бездә тәртип урнашты. Буядылар, агартылар, пластик тәрәзәләр, тимер ишек куйдылар, идәннәр буялды. Шундый тәртип булгач, без хәзер аны барлык яшәүчеләр бергә сакларга тырышабыз. Подъездда җылы, фатирларда яшәүчеләр җылылыкка зарланмый. Такой порядок. Җәй көне әлеге йорт тирәсе чын-чынлап гөлбакчага әйләнә. Биредә рәхәтләнеп балалар ял итә, өлкәннәр йорт тирәсенең матур булуына шатлана. Подъезд җылы, тәрәзәләр җылытылган булу сәбәпле җәйге рәхәтлек биредә кыш көне дә дәвам итә. Лидия Викторовна җылы һәм уңайлы подъезд проектының төп инициаторыннан тыш баш мәгълүматчы да. Кем күпме электр энергиясе, су кулланганын айга төгәл язып барып, бөтен яшәүчеләр игътибарына тәкъдим итә. Шунда ук пособиеләр турында язма, шигырьләр дә урын ала. У нас очень уютный, очень прекрасный. Безнең подъездыбыз уңайлы, матур, җылы, урамда салкын, ә бирегә кергәч шундый рәхәт булып китә. Заходишь с улицы. Монысы нефтчеләр урамындагы 4-нче йортның 1-нче подъезды. Кышкы салкыннарда урамнан йортка, йорттан подъездга, подъезддан тизрәк җылы фатирга үтәсе килә. Үзебезне яшеллеккә күмелгән бакчага кергәндәй хис итеп без дә шишенмичә түзә алмадык. Ә җылы подъездда үсеп утырган гөлләрнең санын исәпләү дә мөмкин түгел. Зәйтүнә Мингалимова кебек уңган хуҗабикәләр аларны карап тора. Стараемся делать уют. Уңайлы матур булсын дип тырышабыз, су сибәбез, карап торабыз. Җылылык һәм ут булмаса чәчәкләр үстерү мөмкин түгел. Нурлатның бар йортларында да шундый матурлык булсын иде. Пластик тәрәзәләр, ныгытылган ишекләр һәм кешеләр тырышлыгы. Подъезддагы бакча серләре шуннан гыйбарәт. Һәм энергияны саклаучы лампалар ди торак милкчеләре ширкәте рәисе. На улице сегодня минус 22. Бүген урамда минус 22 градус, ә бездә гел бакча, шундый матурлык. Пластик тәрәзәләр җылылыкны саклый, электр энергиясын саклаучы лампалар подъездны яктырта, гөлләр эчендә өстәмә яктылык бирә. Бу йортта яшәүчеләр ОДН түләми. Әлеге йорт үзәкләштерелгән җылыту системасына тоташтырылган. Шулай да баскыч мәйданчыкларында без бернинди җылыту батареяларында, радиаторларында күрмәдек. Яшәүчеләр фикеренчә, аларның фатирларында бик җылы. Подъездда да шулай ук. Шуңа да чәчәкләр рәхәтләнеп үсә. Чәчәкләр бүген биредә тәрәз төпләрендә генә түгел, кашпыларда, тимердән ясалган зәвыклы аслыкларда да үсеп утыра. Килгән-киткәннәр җылы подъездга сыклана һәм җылылыкны саклау нечкәлекләрен белешә. Мы приходим в гости. Без кунакка киләбез, шул кадәр уңайлы, үз өемә кергәндәй булам. К себе домой захожу. Исәпләп карасак, саннар бу йортларда чынлап та энергия ресурсларының саклануын, алар нәтиҗәле файдалануын күрсәтер иде. Әмма гади күзгә цифрлы дәлилләр кирәкми. Кыш уртасында урамда 20-25 градус салкын булганда, ям-яшел чәчәктә утыручы подъездны күрү дә җитә.